Рәхмәт, алкышларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әлбәттә, инде безнең 11-нче А сыйныф укучылары үзләренә кирәк декорацияларны әзерли торалар. Бүген биредә безнең фестивальдә хөкемдарлар дип әйтмим инде. Үзләренең матур киңәшләрен, теләкләрен бирегә дип килгән безнең танылган шәхесләребез биредә. Әйдәгез әле алар белән мин сезне таныштырып китим әле. Бүген бездә кунакта балаларыбызның шушындый иҗатын белән кызыксынып, аларны карарга килгән Әлмәт Татар дәүләт драма театрының атказанган артисты Фәймә Бикмуратова. Яраткан укытучыбыз, бик күп шигырьләр иҗат иткән шагыйрәбез безнең Зөлфия Сираева. Яңа заманда, яңа күздән, яңа тамашачылар биредә утыра. Һәм барыбызга да таныш булган безнең танылган блогерыбыз Айназ Габидуллина. Менә шундый танылган кешеләр каршында чыгыш ясый укучыларыбыз. Хәзер сәхнәдә 11-нче А сыйныф укучылары 10-нчы икән, миңа инде. Ай буе театр фестивале баргач, гафу үтенәм. 10-нчы А сыйныф укучылары Туфан Миңнуллинның «Без китәбез, сез каласыз» әсәреннән музыкаль театраль тамаша. Егетләр, бакчадан бер читкә китмәгез. Акчурин әфәнде Габдулла Тукайны кунакка алып кайта. Емсіз генә булса ярар иде. Нигә алай дип әйтәсез, туташ? Шибәр булса, я гашык булырмын, ә ул миңа карамаста. Шигырь язган кеше ямсыз булмыйдыр ул. Менә күрерсең дә торырсың, мин аңа гашык булачакмын. Ә нигә? Өйләнмәгән егет диләр. Абый әле инә кемне алып кайтканын белми. Ул Тукайны алып кайта дип уйлый. Чыннан аларның булачак кияүләре. Башта без Казанга китәрбез. Ох, тиле мине еме.
Кем инде кунакка килгән җиреннән өйләнеп китә. Кем инде кунакка килгән кешегә ияреп китә. Башта без хатлар язышырбыз. Аннары абыйлардан минем кулымны сорар. Бәлки әле миңа карамас та. Бәлки әле сиңа күзе төшер. Нигә алай дисез инде, туташ? Ул үзен байлар белән бик тәкәббер тота диш. Бәлки аңа сораулар күбрәк ошыйдыр. Шагыйрьләр бит алар бик сәер холыклы булалар. Хәзер туктале. Тыңла. Бер гидайы жан фидайым, гыйшкыңа пәрванайым. Кәл гүзәл гарзит җамалың, янайым, кәл янайым. И Ходаем бир гакыл, шын хипсә мәгбус улмыям. Бу кызың гыйшкыңда, бән диванайым, диванайым. Күр инде ничек дип язган. Әфәрин, гади кеше моны уйлап чыгара аламысың? Туташ, ул татарча язмыймыни? Шигырь ул мужик телендә язылмый, Нәфисә. Хәер, сезнең телдә дә күп язган. Менә үзе килгәч, махсус берәрсен синең өчен укытырбыз да. И гүзәл кәл каршыма, кәл тәбәссем лытфы итеп. Бән дә хәүләңдә синең, дәвранайым, дәвранайым. Браво, браво! Безнең сеңел шагыйрьне каршыларга әзерләнә. Очып китә күрмә, сеңелкәй. Не улетай, моя дорогая. Очармын да шул. Ә син абый очарга теләгәннәрдән канатын кисүче. Ялгышасың. Кәефсез вакытымда гына мин тупас. Кәефем яхшырыр. Мин дә синең белән очармын. Икәүләп очарбыз. Кайтып җитмиләрме? Күпме көтәргә мөмкин? Порядочные люди давно в канавах валяются. Синең фантазияң бик түбәннән оча. Нигә бик күтәрелергә? Фабрикалар белән абзыйлар мәш килә. Минем белән сиңа файдан килгән файдан. Файдан килгән файдан. Чем не стихи, а? Сабыр ит, мадемуазель Акчурина. Мин дә сиңа шигырьләр укырмын. Такие стихи Тукаеву даже не снились. Абый, Тукай, ул ни кирәк? Күргәнем юк. Шулай да әйтеп кара инде. Так, ну, рост 2,5 метра. Абый, шаяртма инде. Ярый. 2,5 метр ушамас. Бераз кыскартырбыз. Чәчләре шундый озын, бөдрә, натуральный җәдид. Күзләре шундый зур һәм капкара. А башка у него, наверное, не трещит. Абый, сөйлә инде. Ничек сөйләшә ул, ничек? Кайдан мин белим? Сөйләшкәнем бармы ни? Күлмәгең бик матур. Шунсын гына әйтә алам. Чынлап ошыймы? Ала Франко, Поль Пуаре модасына тегелгән. Үзебез аля татарка, күлмәгебез аля француз. Социал-демократлар әйтмешли интернационал. Ә Тукай социал-демократмы? Интектермә мине. Белмим. Бәлки монархист, бәлки кадет, бәлки шайтан. Все одинаковые. Беләсең килсә, Тукай гап-гади мулла малае. Син минем кәефемне генә бозарга торасың. Яшьләр, тиздән кайталар. Әйдәгез тизрәк кабатлап алабыз.
Кылана абзый. А как же, Акчуриннар бит. Әне кара инде Тукайга, тарантастан төшә. Е, ничек, разочарованная мадемуазель. Esselamu Aleyküm Abdullah Efendi. Yalgışmasam Kıyamettin Efendi Kadri. Hayır. Abdullah Efendi Akçurin, Ayşe Tutaş Akçurin. Ayşe Tutaş. Abdullah Efendi. Siz niye bana şulay etip karap durasız? Изучаю. Tatarşa bilmisiz mi? Беләм, но чуть хуже вас. Rahim ediniz Abdullah Efendi, sizni kütələr. Е, ничек, ошады мı? Bir tutar. Abdullah Efendi, siz niye? Niye siz beni kürgeç? Ben sizin kaderinizni kaldırdım mı? Hiç yok. Alaysa siz beni gafu ettiniz. Meni abilerim pışmakta, perde ortunda oturuşu o yalçan Tatar kızı yetip terbiyeliler. Belki onlar haklıdır. Lakin men üzümsüz kotkanға aşılanmağız. Akşurinlarını progresif karaşlı kişiler diye ettiler. Siz niye meni kürgeç koşasız? Kelgeningizge neçerkin? Menim sizin bilen söyleşesim kile. Siz koşasız. Paşa? Yoktur. Meni bir kuşakka sanıysız mı? Tutar. Menim oralaşasım kile. Şairler, muzikantlar. Bilesim kile. Şair küngeline şiir koydan ime. Köy nişik tuğa. Siz yaşalı, anlarsız, bilirsiz. Siz kortlar kibik söyleşesiz. Min kart indi tutar. Min küresin. Tuğanda babay bulup tuğanman. Başta malay, anları babay. Siz meni bilen şair tip söyleşesiz. Bilesiz mi tutar? Mina kızlar bilen söyleşkende ciddi bularga yaramış ol. Niçin? Vaşık bulup uyarmın da yürür onları, yüler balık bulup. Tınlağız eli tutar. Dirler, üstü künde kıynırga dilep, bir kişi saltın su aldı bir şilek. Üst başını salgan, ve lakin şiklene, su salırga tenge. Çünkü şirkene, bir kuya şirge, bir tutar. Nişlesin miskin, soğuk su korkutar. Küp azaptan sonra gayretke kilip, sunu jilke arkalı şitke sibip koydu da, sin nişkene bir baksana, elde tenge timedi deyip şatlana. Min bunu yazdım. Bu gışkım misli. Çünkü gışkı, ne benim şu tüslüdür. Min süyem, hatta ki aklımdan şaşam. Sügenimden şürelli tüslü koşam. Yolda görsem, göz yumam. Kurmim imiş. Ut yutup yatsam da sır bilmim imiş. Bir şiir yazsam da yolgan pul koyam. Min söylegenine bilmesin diye korkudan. Uşağız tutar. Minнен koşmağız Abdullah Efendi. Siz ne singilkey? Şokralar. Şokralar diyeyim. Abdullah Efendi, min sizni şoklandırırga keldim. Yıldız jurnalı. Onda sizning teatr turundagı statyanız. Yeşil jurnalı. Onda sizning şiirler. Okuyup bereyim mi? Rahmet, özüm okuyayım.
Ишеттем мин кичә, берәү җырлый. Шын безнеңчә матур, милли көй. Башка килә уйлар. Әллә нинди зарлы, моңлы көй. Üzülüp кенә әйтеп бирә, татар күңле ниләр сизгәнен. Мискин булып торган 300 елда, тәкъдир безне ничек изгәнен. Күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңленнән. Хәйран булып җырны тыңлап тордым. Ташлап түбән дөнья уйларын, күз алдымда күргән төсле булдым. Болгар һәм Агыйдел буйларын түзә алмадым. Бардым җырлап чыгып, дидем: "Кардәш, бу көй нинди көй?" Җавабымда милләттәшем миңа: "Бу көй була", диде. Әллү. Абдулла әфәнде, атлар әзер. Казанга китәбез. Җиктереп карат Казанга, туп-туры китеп карап. Чаптыра атларны тужы суккалап та таркалап. Чаптыра атларны тужы суккалап та таркалап. Ишеде шаплык белән нурлар шәшеп ялтырый. Искәнәкнең җил белән яфрак агачлар калтырый. Искәнәкнең җил белән яфрак агачлар калтырый. Бер тавыш киде колакка, яңгырады бер заман. Тор шәкер, җиттек Казанга, алдыбызда бит Казан. Тор шәкер, җитеп Казанга, алдыбызда бит Казан. Әйтәйдәгән авазга, ин матур моңлы Казан. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, моңлы Казан. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, моңлы Казан. Рәхмәт алкышларыгыз өчен. Театр фестивалебезне бу әсәр белән йомгаклаубыз. Болай гына түгел, чөнки апрель ул шигърият айлыгы. Быел безнең бөек шагыйребезгә 135 яшь тулган булыр иде. Чыннан да, шушы көнгә кадәр шундый бөеклеген саклаган шагыйрьләребез, язучыларыбыз, бөек кешеләребез булганда, татар халкы мәңге яшәр. Ә без ул татар халкын, татар милләтен, телебезне дәвам итүче бер төркем гимназия шәкертләре. Рәхмәт барыгызга да. Әлбәттә, хәзер сүзне профессионалларга бирәсе килә инде. Фәймә ханым, рәхим итегез. Бик рәхәтләнеп, бик тетрәнеп. Сез мине көннән-көн шаккатырдыгыз. Минем сезгә рәхмәтләрем шул хәтле зур. Балалар, тәрбиячеләр дип әйтәм, җитәкчеләр. Кичә күреп караган спектакльләргә шаккатып, сөенеп, сокланып кайтып киткән булсам,
Бүгін жылысым да келді деп айталар бит әле, шуның кебек күңелләрем тулды. Әйбергә килгәндә, монсы турында тоже бик зур сүз әйтергә мөмкин. Шул хәтле зур эш эшләнгән. Ул киемнәр дисеңме? Ул музыка оформлениесе ике әсәрдә дә. Профессионал театрларда да җитешеп бетмәгән әйберләрне эшләгәнсез. Молодцы. Бүтән сүз таба алмыйм мин сезгә. Икенче әйберегезне зинһар өчен дип әйтәм мин сезгә. Пожалуйста. Бәйрәмнәр була. Шәһәр күләмендә монда, мәктәпләрдәме, барыгыз, күрсәтегез, тыңласыннар, карасыннар, сездән үрнәк алсыннар. Мин сезгә 10 тапкыр 5-ле куям. Икенче, бәя бирә алмыйм. Рәхмәт иҗатыгызга, рәхмәт эшләгән эшләрегезгә, уку дәрсләреннән тыш, шушының хәтле эш эшләгән өчен Ходай сезгә тагын да ярдәм бирсен, тагын да уңышлар бирсен. Рәхмәт. Тагын да шакырыгыз сез киләсезгә киләчәкмен. Рәхмәт. Менә профессиональ артистларның авызыннан шундый сүзләр ишетү безгә дә инде зур шундый горурлык һәм билге дип әйтим дә бит. Рәхим итегез, Зөлфия апа, нинди фикерләрдә икән безнең? Драма театр артистынан айту ишетүнәрәк әле. Ул шундый зур бишле куйды инде. Мин 6 билгесе булса 6 куяр идем. Мин инде рәхмәт ике сыйныф эчендә, ике сыйныфында сыйныф җитәкчеләренә форсаттан файдаланып, Тукайга истәлек булсын, Тукайны искә алу көннәре дип әйтегәндә, үземнең кичкенә бер шигыремне укып китәм. Җаннарны дәвалап тора. Шигырьләрен Габдулла тыңлаган сайын уйлата. Моңлы сазың Габдулла уйлата, кайчак елата. Тау башындагы авыл кузгата, кабат кузгата. Күңелләремдә давыл. Шишмәсе дә нәкъ Тукайча, якын гына авылга. Шифалары дигәнгәдер бирешмәдем давылга. Татлы төштәй синдә үткән сабый чагым, яшьлегем. Җиткәндә дә гомер көзем, истән чыкмассың үзең. Балалар, менә сезнең уйнаганнарыгыз да бер кайчанда истән чыкмас. Зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, бүген озак сөйлим. Бүген хисләрем ташып тора. Яламыйча ничек сөйләргә? Сезнең белән горурланып. Шул хәтле җыйнак, тыныч уйныйсыз, көн сайын куялармыни шушы спектакльне. Аерым рәхмәт егетләргә. Кызлар, алар дисциплинированныйрак була мәктәптә. Шулай бит инде, малайларны җыярга авыррак, малайлар соңрак өлгерә, малайлар 30-га гына җыелып бетә әле алар. Мин ни сөйләгәнемне беләм. Егетләр шул хәтле иркен матур сөйләшәләр, яшел костюмын бик матур куян алдым. Шулай менә, апам куян алгандыр. Бик зур рәхмәт җитәкчеләрегезгә, Гөлнур Яскаровна, Минзилә Анасовна вообще рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезнең җитәкчеләрегезгә, бөтен тамашачыларга рәхмәт. Шибен ышкан тавышы җитәлә, шул хәтле хөрмәт белән иптәшләрегезне карыйсыз, шул хәтле яратасыз. Мин сезгә зур уңышлар теләп калам һәм Фәйма апамны әйткән сүзләргә кушылам. Ташламагыз бу эшне, ләкин һәрберегез театр юлыннан китмәячәк. Мин моны тәгаен беләм. Бу ничә анда 20 бала арасыннан берегез китсә дә бу зур уңыш була. Минем сезгә үтенечем, татар телен онытмагыз. Forbes журналына интервью бергән вакытта каян син, чыгышың каян дип сораганда, татар баласы мин әлбәттә дип җавап бирә торган булсын. Рәхмәт сезгә. Шундый матур теләкләрегезгә рәхмәт. Сәхнәдә кем чыгып басты? Һәрберегезгә беренче урын, һәрберегезгә диплом. Тукай бит инде ул. Мин бүген шул Тукайны күргән
Тән керек булды. Бик укытучыбызга рәхмәт. Ғафу итегез, мен де әзірәк йомғақлап қысылым әлі. Бірнеше сөз белән. Хөрмәтле коллегалар, бу эмоцияларны чынлап та җыеп тотып WhatsApp-тан гына язып булмый. Мин бүген иң бәхетле сыйныф җитәкчесе. Иң беренче зур рәхмәтем тамашачыга, шулай җылы кабул иткәнегез өчен. Килгән кунакларга, безнең эшкә бәя биргән өчен. Телевизор җаваплы сезгә бу эшне кушканыгыз өчен. Без инде аны эш кушканда совещаниедә моңгай сырлары җыярга булгандыр инде баштайма. Ләкин бу эшкә чынлап торып кереп киткәннән соң 3 көн йокламадык инде без. 3 көн буе төнне уйныйбыз. Бу тик хәзер егетләребез арттан йөгереп йөри башлады. Апа, миңа роль юкмыни дип. Менә шушы урынларда. Минем сыйныфымда егетләрем бар бу. Ләкин Туфан Миңнуллинның әниләр һәм бәбиләрен гимназия укучыларына күрсәтергә кирәк иде. Һәм ул минем сыйныфның кызларыма бик туры килә. Без бу эшне югары дәрәҗәдә башкарып чыктык дип уйлыйбыз. Һәм иң зур рәхмәтебез безнең режиссерларыбызга. Менә шәһәр мәктәбендә эшләүнең бер зур плюсы бар бит аның. Авыл мәктәбендә андый кеше юк, анда педагог-организатор. Ул бит театр укытучысы түгел, шулай бит. Беренче сыйныфтан бирле театр дәресе. Гөлнур Яскаровна, Минзилә Насыровна, сезнең алда зур баш иябез үзебезнең. Ай ярымга сузылган, каникулларга сузылган бик зур хезмәт. Бәягез өчен бик зур рәхмәт, барыгызга да уңышлар, чынлап та моны дәвам итәргә кирәк. Айгөл Мисхатовна, сезгә һәм сезнең сыйныфка бик зур рәхмәт. Бергә менә параллель эш алып барабыз. Әле бу балалардан менә дигән чыгарылыш укучылары, менә дигән балалар, шәхесләр чыгачак. Рәхмәт барыгызга. Хәерле кунаклар, хәерле укучылар, хәерле балалар, хәерле иң яраткан минем 10-нчы сыйныфы, 10-нчы Б сыйныфы. Безнең күңелебез ярты теге класста, яртысы бу класста, чөнки без аларны 5-нче класстан алып бардык. 10-нчы класста гына әскенә үзгәрешләр булды. Минем дә зур рәхмәтне белдерәсем килә. Без бик сайландык. Башта безгә бер әсәр бирделәр, моны уйнамыйбыз дидек. Аннан соң икенче әсәр дидек, монысы да безгә ошап бетмәде. Аннан соң уйлагач инде килде. Бу елны Тукайга 135 яшь тулуына. Икенчедән безнең мәхәббәт, матурлык, татарның һәм безнең зур язучыларның, композиторларның мирасын күрсәтәсе килде. Афишаны ясагач, афишада 3 портрет. Берсе аның Габдулла Тукай, берсе аның Туфан Миңнуллин и Фәрит Яруллин. Балалар белән шуларның музыкаларын тыңлап, шуларның Габдулла Тукайның, Фәнис Яруллинның шул кадәр яшь булып үлүләренә һәм шул кадәр күп язуларына без шаккаттык. Габдулла Тукай 27 яшь яшәгән, и шул кадәр бөек ул. Гап-гади мулла бабай. Фәрит Яруллин, ул бит беренче балет язган, татар балеты. Аны сугышка җибәргәннәр. 41 елда бит үлгән, 29 яшендә. Уйлап карагыз. Ул талант кына түгел. Ул бит нинди көч, нинди трудолюбие ничек бу? Хезмәт куелган. Уйлап карагыз, нинди бик алар. Балалар, сез дә шундый булырга тиеш. Шуны карый, шуны уйный без шул спектакльне куйдык. И шул 3 портрет безгә әйтеп тора. Без китәбез, сез каласыз. Безнең эшне дәвам итегез. Безнең театр укытучылары алар уникаль. Шул кадәр кызык алар белән эшләргә, балаларга да, безгә дә, менә мин укытучы буларак. Чөнки без күрәбез, бирәбез балаларны, нәрсә результат. Бу жолы без күрдек бөтен әйберне. Ничек эшләнә, нәрсә каян табыла. Менә бу скамьяны безнең әтиебез
эксклюзив ясап бирде безгә шул театр өчен. Шуңа күрә һәрбер әйберне шулай шутлый. Менә бу апалар безне өйрәтте. Чыгыгыз әле монда. Çeşekler alırız. Rahmet babalar. Rahmet. Ғали Ескер Камал театр артистісі ма? Хис етіп қойдым әлі. Рәхмәт алқышларығыз үшін. Рәхмәт шундай бізге матур сүзләрігіз үшін рәхмәт. Біздің енді оқушыларыбыз ул теге берничә айлык кына балалар түгел, алар 11 ел театр үзләштерүче балалар. Шуның өчен шулай булганга күрә шушы дәрәҗәгә килеп җитәбез. Укып кына беләбез бит инде 11нче сыйныф материал шулай бит. Бездә дә шулай. Без шуңа бәхетле, безнең гимназиябызда менә шундый театр сәгатьләре, театр дәресләре бар, театр түгәрәкләре эшләп килә. Шуның өчен менә балаларыбыз да безнең результатыбыз булды инде. Бүген уйлап торабыз әле, кара һәр ел эшләргә кирәк, безне ничек мактыйлар яхшы дип. Рәхмәт бик зур барыгызга да. Фирүзә Завична, рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле коллегаларым, кадерле укучыларым, балаларым, әти-әниләр һәм безнең театр артистлары. Чынлап та, бу ел аеруча безнең өчен бик мөһим ел. Гимназиябызга 30 ел тулды. Менә шул эш дәврендә бер дә үзенең абруйлы миссиясеннан тайпылмыйча үзенең эшен алып барды. Ул гади гына йоклап йөргән җирдән менә әйдәгез бу туган еллар елы уңайыннан театр куйык әле дигән минем crazy сумасшедшая идея. Как будто укытучының әзіше. Миңа кирәк идеме ул дигән фикер. Әмма дә бүген җылы сүзләр белән, шундый якты хисләр белән балаларыбыз, гимназиябыз тулып яшәячәк һәм безнең телебез мәңге дә үлмәячәк. Рәхмәт, гимназия, сез булдырасыз. Эшебез давамлы булсын. Менә яңадан килгән яшь буыннар безнең башлаган эшне дәвам итсеннәр. Әлбәттә инде без бу әсәрләрне, сәхнәләштерелгән әсәрләрне куербыз, чөнки безнең туган еллар елы уңаеннан, туган телләр елы уңаеннан һәм Габдулла Тукай туган көне уңаеннан без бу эшләрне дәвам итәрбез. Шәһәр күләмендә мәктәпләребез, коллегаларыбыз күрсен гимназия ничек яшәгәнен, әмма дә ләкин тагы да бер тапкыр әйтәсем килә. Мондый мәктәп, мондый коллектив бер кайда юк. Шуның белән рәхәт итеп балалар, рәхәт итеп укыгыз, рәхәт итеп үз телегездә, үз гимназиягызда рәхәт итеп белем алыгыз. Моннан соң инде тәртип бозучылар булмастыр дип ышанам. Рәхмәт. Исәнлек, саулык, сәламәтлек.